Шираттагы хатыбыз Кабат зур Чирклей авылына юллана. Бүген үзенең матур тулган көнен Пенза өлкәсе Ялгаш авылында туып үскән милләттәшебез Нугайбекова Сара Абдул кызы да каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Хасан Айсеевич, кызы Мәрьям, кияве Хасан, оныклары Раилә, Азалия, Абдулрахим, кызы Эльмира, кияве Руслан, оныклары Айрат һәм Камил котлыйлар. Әниебезнең тумышы башка авыл булса да, гомере зур Чирклей авылында үткән дисәк, дөрес булыр. Инде 39 ел алар әткәебез белән тату гаиләдә 2 сөекле кызларын үстереп, бүгенгесе көнгә 5 оныкларына шатланып яшиләр. Бухгалтер, экономист һөнәрен үзләштереп, әниебез башлап Кузнецк шәһәренең редакциясендә, китапханәсендә эшләгән. Аннары мәхәббәтен, әтиебезне табып, гаилә кыра һәм бөтен гомерен аңа, балаларына багышлый. Алтындай йөрәкле, киң күңелле, кояштай җылы, ягымлы, газиз тормыш иптәшемне, әнкәебезне, сөекле әбекәебезне без чын күңелдән котлыйсыбыз килә. Ул безнең алтын куллы хатын-кыз, өйдә гел-пөхтәлек, татулык, матурлык тантана итә. Аның шул кадәр тәмле пешерүе бар якыннарын, туганнарын түгәрәк табын артына җыюы үзе бер бәхет. Сөеклебез безнең, бүген чын күңелдән һәр вакыт ярдәмгә ашыгуың өчен рәхмәт әйтәбез. Без балаларыңа гомер биреп, матур балачак бүләк иттең. Хәзер оныкларыңа газиз әби булып яшисең. Алар синдә җаннарын кызганмыйча, сине яратып, сиңа ашкынып яшиләр. Матур гомер бәйрәмең, юбилеең котлы булсын, газизыбыз. Саулыкка төренеп, әткәй белән бергә безнең бәхеткә озын-озак гомер итегез. Кояш нурларына тиңләп, әнием, сыенабыз җылы куеныңа. Безнең өчен иң якыныбыз син, бердән-беребез якты дөньяда. Гел ягымлы, нурлы йөзең ям өсти өебезгә. Иркәли назлы сүзләрең көч биреп һәммәбезгә. Шуңа киң булды юлыбыз, ныгыды канатларда. Сер бирмәдек авырлыкка, янәшәдә син барга. Кадерле Сара апа, бала оныкларыгыз сезне яратып, сезгә сыкланып, сездән яшәү кеше алып яшиләр. Һәм күренеп тора, алар сезнең мәхәббәтегезнең кадерен бик яхшы беләләр. Һәм шуны раслап, чираттагы җыр сезгә балаларыгыздан бүләк булып бара. Фатихаңны бирдем, ак биләүгә безне биләдең. Канатланып, көнне-төнне белми, бишек җырын җырлап киләдең. Әнкәй бәгърем, яшә йөзгә кадәр, әй сөеклем, йөз яшәс булыр. Бүләк итәм, җыр мәңгелек, әгеле тиз сулыр. Әнкәй бәгърем, яшә йөзгә кадәр, әй сөеклем, йөз яшәс булыр. Гөлләр түгел, җырлар бүләк итәм, җыр мәңгелек, әгеле тиз сулыр. Тәбриклимен туган көнең белән, шөкер әнкәй, табыным бәрәк. Назлап кышам, үбәм битләреңнән, син булганга бәхтем түгәрәк. Әнкәй бәгърем,
sulu. Bäxtler gelir yazlarına, niler güne dilimeniyen. Yürek baram minin gazizkayım, min hamanda senin bebeğin. Enegay bağrım yaşa yüzüge kadar, ey sıyıklım yüz yaşas bulur. Güller tügün, jırlar güle giden, jırman gülük, gülü bir sulur. Enegay bağrım yaşa yüzüge kadar, ey sıyıklım yüz yaşas bulur.